Исәнмесез, сәлам дуслар. Бу Алсу һәм Гөлзирә. Без Татарча подкаст милли һәм файдалы сериясенең икенче өлешендә очрашабыз. Беренче сериядә без үзебез белән таныштырдык, ни өчен бу сөйләшүне башлаганны аңлаттык һәм икенче өлешендә шушы ук теманы дәвам итәбез. Гөлзирә, без туктаган идек дәвәтиләребезнең шуен табалардан ашаулары, озак иттереп шулпа пешерүләре, тәмле баллар, шишмә сулары эчүләрен. Гөлзирә Гаязова 7 ел элек авыр диагноздан дәваланган. Шуннан соң күп укыган, үз сәламәтлеге турында күп өйрәнгән. Хәзер Халыкара институтта белем ала. Кеше сәламәтлеген бер системага салып, төрле чирләрне берләштереп дәваларга өйрәнә. 3 елдан артык теләге булганнарны кадаклы тактага басарга өйрәтә. Дөрес туклану, баш мие эшчәнлеге, хәрәкәт, көндәлек файдалы гадәтләр һәм рухи сәламәтлек турында сәгатьләрчә сөйләшә алырлык рәхәт кеше. Шишмә дигәндәй, мин инде әйттем, бу подкастта дәвәниемне күп искә алачакмын. Минем дәвәни шишмәдән алып кайткан сап салкын суны эчәдри, рәхәтләнеп эчәдри, шүмеше белән. Менә Гөлзирә шуны аңлат әле. Элек салкын су эчү ул норма кебек иде бит инде, әйме? Менә хәзер мин күп кенә үземнең белемнәрем, үземнең укыганнарым белән күп кеше күп белгечләр дип әйтим инде. Табиблар да, мәсәлән, минем үземә дә шуны ук тәкъдим иттеләр, салкын су эчмәскә. Менә элеккеге кешенең салкын су эчүе мин элеккеге кеше өчен бәлки ул чынлап та файдалы булгандыр. Чөнки безнең элеккеге дәвәниләребезнең заманында башка төрле диагнозлар, башка төрле авырулар, башка төрле саулык, сәламәтлек проблемалары булса, хәзер бит ул проблемалар үзгәрде. Шуңа күрә, ләкин хәзерге вакытта менә бу интегратив медицина, альтернатив табиблар дип әйтим инде, алар салкын су эчмәскә кушалар. Иртә белән йокыдан торуга көнне җылы су белән башларга кушалар. Моны мин хәзер Алсу сиңа аңлата алмыйм, элеккеге халык ул дөрес эшләгәнме, юкмы? Ләкин бәлки анда да бер ниндидер үзенең дөрестлеге булгандыр аның. Дөрестлеге беләсеңме нәрсәдә булган? Ул суның чисталыгында булгандыр ул, Гөлзирә. Менә чиста су турында сөйләшик әле. Һәм аннары икенче сорау минем йокы турында булачак. Йокы. Кайчан йокларга, кайчан торырга сәламәт булыр өчен? Бу суның чисталыгы белән бәйле булган анысы инде 100% дөрес. Чөнки хәзерге бит инде чиста су бик кыен бөтен дөньяда дип әйтергә була, бөтен җир шарында. Безнең елдан-ел экология пычрана, аны без берничек тә аңа тәэсир итә алмыйбыз. Тәэсир итә алабыз, ләкин бу инде шундый бик зур глобаль процесс дип әйтәсем килә. Һәр кеше тәэсир итә ала, әлбәттә, үзенең әйләнә-тирәсен чиста тоту буенча. Ләкин суларыбыз хәзер чынлап та бик пычрак. Һәм күп кеше бит инде хәзер күп кенә табиблар да, белгечләр дә фильтрлар кулланырга кушалар име шушы суларны чистарту өчен. Мин үзем дә элек кичкенә вакытта, балачакта, яшисем вакытта гел шишмә суын салкын килеш эчәргә ярата идем. Тик анда ангина дигән әйберләр булмады миндә, Аллага шөкер. Ләкин менә хәзерге вакытта белгечләр җылы су эчәргә кушалар. Чөнки организмны уятып җибәрергә, иртә белән җылы суның файдасы күбрәк дип әйтәләр инде. Менә йокыга килгәндә, йокы темасы чынлап та бик зур тема. Моңа бик җитди карамыйбыз без, күп кеше. Ләкин моңа чынлап та җитди карарга кирәк бу темага. Чөнки безнең баш мие эшчәнлеге өчен 8 сәгать йокы мәҗбүри. Бу урында алсын минем дәвәтиләребез заманы, әби-бабайларыбыз вакытына кайтып киләсе килә. Элек халык кояш батуга йоклаган, кояш белән бергә торган. Бәлки ул кыш вакытларында алай булмагандыр инде, ләкин җәй көне, чөнки халык ул вакытта электричество бөтенләй булмаган,
kişiler lampalar kullanganlarına kereşinli lampalar diyeteriz dediğinde benim uylawımça halk piş bilen quyosh batıga yatıp yoklagan, quyosh bilen birge turup indi işin başlagan. Bu şep barsa da no avulda yaşagan bit halk. Avulda yaşaganda men hatırlayım, özüm de şulayrak idim. Çünkü irte bilen turadıryň, bigirek de jeýkini irterek turup birer işiňni bitirseň ýakşyrak. Dürüst kiş alay quyosh bayu bilen yatmydyryk, lekin dewanini nak ýakşy hatırlayım. Dewani 9-da ýatadyry, bir nindi kiş oturular, bir nerseler ýok idi. Onları taň atu bilen turadyry. Şäherden işlerge bizge. Min indi 1-2 ýyl 6 sagatdan artyk ýoklaý almaým. Bir nindi daru içesim kelmeý, bir nindi tynışlandyra turgan ulenler içesim kelmeý, meňe 6 sagat jite. Unda ýatam eken men 4-te uyanam, 12-de ýatam eken men 6-da turam. Jite kibik. Lekin mene baş miýe üçin jitmeý diýseň, nişlerge? Bilesiňmi, munda türlü usullar bar. Munda belki senin işin bu şınlap da уже normaga aýlangan derimi? Onu da korarga kerek. Lekin boş miýe üçin 8 sagat kerek, ýoky kerek diýip aýtalar. Lekin min şunday fikirde, eger de kişi sagat 10-da ýatyp ýoklaýar eken, saat 10-da ýatyp ýoklagan kişi saat 4-te 5-te turup da özün bik ýakşy his ite. Çünki irte ýatyp irte turup ol bik foýdaly organizm üçin. Çünki min meselen özüm de irte ýatyp irte turuny bik ýaratam. Şundan da rahat ol meňe. Degem min azaplanmaým. Bir gene ýer bar 4-te turup nişliseň indi. Üýdegiler ýoklaý bit. Tawuşlanyp da bolmaý, şypyrtgyna nersedir işläp bolar indi öze. Mundy wagtda bilesiňmi, min meselen jeýkini irte turam eken, üýdegiler ýoklaý eken, min meselen diýetim indi jeýkini bitindi irte quyosh çyga. Min ýörüp kirige bik ýaratam irte bilen. Birer anda yoga bilen şogullanyrga, gimnastika ýapsarga, hareketlenirge, ýa-da bolmasa anda kitap okurga, eger de kişiniň birendi özüniň ijat kişisi bolsa anda özüniň işlerini işlerge irte bilen ertengi sagatlaryny men özüm bik ýaratam. Bik köp iş işlene hem seňde 2-3 sagat wagt içinde bütün gündelik küni boýu işlenesi işlerini işlep bitiresin. Tymyş, rahat, şunday şunlap da bu ertengi wagtdan indi bir bereket bar diýip oýlaým. Indi bir hikmeti bar anyň, elektrike bilen kişiler ýukagyna irte turmagan ol. Men seni bildirdim, sen lekin dip nersedir başlagan. Mene bu 8 sagat turunda sorawym menim. Qoyan şykkan o 8 sagat. Kim aýtar şulay nerse kerek o? Mene şu baş miýe işçiligi turunda türlü bilgiçlerini taňlaýym, türlü kitaplar okuýym. Tege hazır aýta almaým, mene bu kişi şulay diýip aýtgan diýip, türlü bilgiçler 8 sagat ýoky baş miýe işçiligi, baş miýe işçiligin yıllar mesela baş miýe işçiligi dürüst işlesin için, dürüst funksionerowat etsin için diýip aýtmyn diýme. 8 sagat ýoky kerek diýip aýtalar. Baş miýe işçiligi biziň bitinde ol ulagaýgan saýan, diýme hatary bizden aşarlana, o bütün üstde şu baş miýe işçiligi bilen beýle. Hem ýoky, hem onda ýokagana tugul, onda başga bir köp eýberler de bar. Muny bütün bir temada ele köterip çygarsy, baş miýe işçiligi turunda aýrym süýleşirdik. Şulay bir kızık, bir tiren bir tema. Eýdemini alaýsa 3-nji ilişke galdyryk. Ýa-ma häzir baş miýe bik şundan da aýrym süýleşik gali baş miýe turunda. Çünki bütün bir baş miýenden kile. Mene biz bitinde hatyr turunda da süýleşsek, şu baş miýe işçiligi bilen bitinde turdan tur beýle. Lekin bizning halykda da diýetim indi bigirek de onu aýtalar qartlyk galamati diýipmi? Lekin bu qartlyk galamati tugul, bu baş miýenin naşar işlew galamati diýip aýtasim kilemini. Onu wagtynda, eger de wagtynda baş miýe işçiligin ýakşyrtyw üstünde işleseň, onu köpke ýakşyrtyp, özgertip, ýakşy ýakka özgertip bolar. Podcastymyzyň 3-nji ülüşini nyk kütüm. Äzirlenem, çünki bu temaga menim köp sorawlarym bar baş miýe turunda, hem bigirek de ony nişik mümkin kadar ýaş selamet saklap galarga bu bik mühim barabız üçin-de. Tinlawçylar, bizning Tatarşa podcast milli hem faydaly seriýasiniň 3-nji ülüşine köşegiz. Onda biz
баш мие турында сөйләшербез. Бөтен әйбер баштан башлана. Безнең белән бүген Гөлзирә булды. Гөлзирә безнең сәламәт яшәү, милли яшәү, файдалы яшәү темаларына киңәшчебез шушы подкастта. Гөлзирә, очрашканча рәхмәт сиңа.